Татар халкының бүтін дөньяга сибелеп яшәү мәгълүм. Ерак Көнчыгыш, Сибир, Урта Азия, Урал яклары ата-бабаларыбыз кай тарафка гына барып чыкмаганда, кай җирләрдә генә төпләнмәгән. Һәм бу мөхаҗирлек тарихы халкыбызның ерак гасырларга барып тоташкан олы хатирәсе. Әмма бүген татарлар кайда гына яшәмәсен, барыбызны да бер йодрыкка, бер учка җыеп җанлы җипләр бәйлеп тота. Һәм хәтта сөлек кебек халыкның телен, дәртен сурган милли мәгариф мәсьәләсе акылга зур йөк булып төшкән заманнарда, ерак кыйтгаларда телдән генә сөйләнә торган түгел, кан тамырларында йөри торган бу бәйләнешне, якынлыкны булдыручылар, бу изге көчле хисне тудыручылар үз эшләреннән тайпылмый. Бу фани дөньядан ниндидер бәйсез горурлык, тантаналы киеренкелек белән үз карашын һәр чак өскә төбәп, иксез-чиксез күк гөмбәзенең киң кочагына үрелгән бу вәкарь тауларны күрүгә, күңел төпкәсендә ихтыярсыздан табигатьнең матурлыгына, аның көченә, мөмкинлекләренә соклану катнаш, хәтта ниндидер көнчелек хисе уяна. Башкортстан Республикасының көньягында урнашкан Стәрлетамак шәһәренә барасы юлда ерак чакрымнарны күзләгәннәр бу якларның борынгы тамгасы данлыклы Шихан тауларына тап булып, ата-бабаларыбызның да кайчандыр бу җирләргә мөкиббән китүләре юкка гына булмаган икәненә инана. Зурлыгы буенча Башкортстанның икенче каласы, зур үсеш алган сәнәгать, бай, мәдәни, милли мираслы Стәрлетамак шәһәренең тарихы 18 гасырга ук барып тоташа. Революциягә кадәр шәһәр ике өлештән торган, татар һәм славян халкы яшәгән бистәләреннән. Татар ягында бай сәүдәгәрләр, төрле һөнәр ияләре, ул заманнарда Тукай телендәге сәрмә ядәрләр дип аталган мануфактура хуҗалары яшәгән. Биредә 4 мәчет тә урнашкан булуы тарихтан мәгълүм. 1906 елда шәһәрдә китаплар тарату һәм бастыру максатында татар бистәсендә каләм ширкәте оештырыла. 4 ел соңра беренче Нур нәшрияте барлыкка килә. Иң беренчеләрдән булып Стәрлетамак нәшриятчеләре мәшһүр татар язучысы якташлары Галимҗан Ибраһимовның «Татар хатынның язмышы» дигән әсәрен татар дөньясына белдертә. Совет заманында да Стәрлетамак каласы Коммунистлар партиясының бөек васыятын истә тотып, икътисад һәм сәнәгать юнәлешенә таба юл тота. Ул заманнарда шәһәрдә бик күп химик заводлар, станоклар төзү предприятиеләре төзелә, әмма халыкны агарту, аң белемле итү эше дә тукталмый. 1940 елларда Стәрлетамакның үз югары уку йорты, күренекле шагыйрә Зәйнәп Биишева исемендәге Стәрлетамак дәүләт педагогия академиясе ачыла. Бүген бу уку йорты Башкортстанның фән һәм технологияләр университетының составына кертелгән. Насколько важно сегодня сохранить именно классические принципы образования, педагогического образования? Педагогическое образование было важно всегда, во все времена. И различные отступления от классического педагогического образования всегда оборачивались проблемами для нашего общества. Поэтому, несмотря на многочисленные реформы, на мой взгляд, очень важно сохранить те принципы педагогического образования, которые обеспечивают непрерывность развития нашего общества, начиная с начальной школы, среднего профессионального образования и высшего образования. Это очень важно для всего российского общества на сегодняшний день. Бу филиалның җитәкчесе, уку йортының директоры Игорь Сыров кабинетында Башкортстанда яшәгән җирле халыкларның тарихына, әдәбиятына, мәгарифенә һәм туган телләренә кагылышлы китаплар бихисап. Һәм бу филология фәннәре докторы, профессор дәрәҗәсенә ия булган кешенең шәхсән карашы, гомумән бу уку йортында хәтта шундый чуар заманнарда туган телләргә карата булган мөнәсәбәт белән аваздаш. Вы готовите именно классических, именно педагогов, да, татарского языка? Совершенно верно. Это педагоги, которые будут работать в школе, в татарской национальной школе и в чувашской национальной школе. Это специалисты, которые востребованы и которые трудоустраиваются. На сегодняшний день 80% наших выпускников трудоустраиваются по специальности. То, что они получают знания сразу в нескольких профилях, то есть они могут быть и педагогами татарского языка, литературы, и при этом иностранного языка, да, как я понимаю? Да. Это вот то,
тоже веяние времени или Да, как? безусловно. Те потребности, которые вот сейчас существуют в школе, они реализуются в рамках образования. Это так называемые сдвоенные профили, которые позволяют работать не только в рамках лингвистики и литературоведения татарского или чувашского языка, но еще и реализовать себя как учитель иностранных языков. Кроме прочего, выпускники данного направления могут работать и учителями русского языка и литературы. Әлбәттә, филиал дип күз алдына килтерүдә авыр. Нигезен дигәндә, башкаларга моны әйтһәң, бит филиал дип 9000 студент булган белһәләр, улар аптырап китәләр. Чөнки филиал гадәттә студентлар саны буенча 200 меңдән артмаган уку йорты була. Менә бездә бүгенге көндә 9000 студентыбыз белем ала. Шуларның байтак өлеше менә безнең факультетта укый. Күптәр бит ситкә китергә теләмәй. Һәм кемнеңдер бәлки мөмкинлеге юктыр. Менә шул балалар безгә килеп белем алалар һәм бүгенге көндәге теге патриотизм дигән дур төшенсәне реальләштерүдә улар дур өлеш индерәләр. Безнең туган тел менән бәйле белгеслектәр, улар патриотизмның ана шул нигезендә яткан әйбердә инде. Чөнки патриотизм туган телдән башлана. 30 ел элек бу уку йортында Башкортстанның көньяк районнарында яшәүче җирле татар һәм чуваш халыкларының аның милли җанлы җәмәгатьчелегенең, үз туган телен өйрәнүгә сусаган мәктәпләренең максатын, ихтыяҗын һәм дә һичшиксез иң беренче чиратта теләген күздә тотып, мондый заманнар да бар иде. Татар-чуваш теленнән югары белемле белгечләрне әзерләү бүлекләре, соңрак татар-чуваш милли кафедрасы ачыла. Укытучылар бу данлыклы елларны бүген сагынып, моңаеп искә алалар. Елгалар кебек диңгезгә агылган абитуриентлар, белем алырга атлыккан студентлар, балаларны аң белемле итәргә ашкынган бар көч дәртен биргән белгечләр. 2005 елда бу кафедра Россия күләмендә алтын кафедра исеменә лаек була. Һәм бу елларның кайтавазы әле дә саекмаган хатирәләр биштәреннән яңгырап тора. Biz студентлар белән эшләүне дә, тәрбия мәсьәләсендә дә biz башкаларга караганда берничә мәртәбә артыграк эшләргә тырышабыз. Без студентларны да шулай өйрәтергә тырышабыз. Студентлар, сез татар теле укытучылары буларак та, гомумән татар буларак та, теләсә кайсы өлкәдә эшләсәгез дә, сезнең эшегез, тырышлыгыгыз башка хезмәткәрләргә караганда берничә мәртәбә артыграк булырга тиеш. Сезнең эш нәтиҗәләрегез артыграк булырга тиеш. Шунда гына сезнең белән исәпләшәләр, шунда гына сезне күрәләр һәм сезгә ниндидер теге каршылык күрсәтү факторы азая. Заманнар үзгәрә, буыннар күчә, олыгая алышына, әмма укытучылык һөнәренең кыйммәте дә Шихан таулары кебек туган җиргә береккән булган кебек, нык тотрыклы калырга тиеш кебек. Әмма адәм сагышлый, тәкъдир багышлый диләр шул. Бердән мин дәүләт имтиханнары кертелү белән кинәт кенә безнең контингент азайды, тарайды. Кеше ниндидер теге һавадагы торнага алданган кебек ярак шәһәрләрне, зур шәһәрләрне ниндидер игътибарга ала башладылар, ниндидер текә белгечлекләр дип, заманча белгечлекләр дип, юнәлешләр дип кызыксындылармы күрәсең. Кем гаепле һәм ни эш кылырга? Россия дәүләтенең тарихында бу ике сорау һәр чак актуаль кала бирә. Чөнки без шулай яралган, 7 кат уйлаганчы бер кисәргә өйрәнгән шул. Мәгариф турындагы законга кертелгән салам бөртеге кадәр үзгәрешләр тора-бара зур кибәнгә әверелә. Мәктәпләрне дәүләт карамагыннан муниципалитетларга, шәһәр, район үзидарә берәмлекләренә күчерү милли мәктәпләрнең нигезен корытып, тамырын балта белән чабуга тиң була. Шуны хагы шул, дөнья мәшәкатенә уралгач, хакыйкатькә бик тиз төшенәсең. Район бюджеты бу кадәр расходны тута алмый, укытучыларны күбәйтеп тута алмый, зур биналарны тута алмый, һәммә керенләп күчерә башлады. Әйтик, татар авылы, башкорт авылы булгандай, урыс авылына, или чуваш авылына мәсәлән берләшеп йөри башладылар ди. Анда укыту системасы да, тәрбия системасы да урыс теленә күчә. Мәктәпләр муниципалитетта түгел, дәүләт карамагында булырга тиеш. Формаль рәвештә, закон яшылыгында мәгариф министрлыгы мәктәпкә идара итә алмый.
юридик яктан. Ул бит мәктәп министрлыкныкы түгел, дәүләтнеке түгел, ә муниципалитетныкы. Турыдан-туры юридик юк. Менә нинди хәл ул? Мәгариф министрлыгы. Нонсенс, юридик яктан юк. Чөнки мәктәп директорларында мәктәпне дә финанслый. Димәк, бу законга ниндидер үзгәрешләр кирәк. Үз туган телендә белем алмаган, үз туган телен атнасына 1-2 сәгать кенә укыган баланың киләчәктә бу телгә мөнәсәбәте нинди булырга мөмкин? Бу сорауга җавап билгеле кебек. Капчыкка яшеренгән катлам вакыйгалар бихисап. Тау башыннан нәрсә күреп буласың? Тауның ышын гына. Гади авыл баласын дерелдәткән бердәм дәүләт имтиханнары бу баланы 9 класстан соң мәктәптән китәргә мәҗбүр итә. Бу инде киләчәктә югары белем алуга зур бер киртә дигән сүз. 10-11дә укып калганнар да туган телләрен өйрәнми. Чөнки югары классларда балаларыбызны илебезнең мәгариф системасы мондый кирәксез, яраксыз фәннән азат иткән. Бу вазгыятьнең әвәле ахыры турында кем уйлар? Сыер уйласын. Аның башы зур. Кыйынлыклар тудыра, менә иң беренче чиратта безнең мәгариф өлкәсендә булган бетмәс, төкәнмәс реформалар. Үзгәрешләр, үзгәртүләр, инде бер калыпка салып, инде бер юнәлешкә салып, ниндидер программалар белән эшли башлыйбыз, аны үзгәртәләр. Сәгатьләр санын үзгәртәләр, дәреслекләр белән бәйле үзгәрешләр. Менә булар барысы да укытучыны тайпылдыра, ниндидер кыйынлыклар тудыра. Шуннан соң икенчедән инде әлбәттә менә бу тормышның вазгыятьнең, безнең вазгыятьнең телләргә карата булган мөнәсәбәте, гуманитар фәннәргә булган мөнәсәбәт чак кына күңелне кыра инде. Рәйсә ханым, әмма менә елдан-ел менә барыбер абитуриентларның телне белү дәрәҗәсе ничегрәк бәяләр идегез? Һез бик катмарлы һәм бик актуаль һорау бирәһегез. Әлбәттә, мәктәптең хәленнән, мәктәптәге программалардан, ундагы уку кимәленнән, укыту кимәленнән туган телләрде, вуздагы укыту бик нык бәйле. Ундагы уку программалары федераль стандарттар үҙгәрә икән, демәк безгә лә абитуриент элекке һымак туган телдә иркен һөйләшкән, туган телдә күп шигырьләрне белгән, менә шундай абитуриентлар әлбәттә һагындыра, йомшак кына әйтеп әйткәндә. Бүгенге көндә без вузда үзебезнең бакалавриат уку программалары буенча мәктәп бирел бетмәгән әйберде бүген биреп артабан үстерергә тырышабыз. Был юнәлештә без моны бик аңлап эш итәбез инде. Димәк, менә шул теге ак битләрне инде сез тутырасыз, әйме? Без мәҗбүрбез. Тел өлкәсенә кандидатлар, докторлар каян килсен соң, укытучыларыбыз кайда үсеп өлгерсен. Тел үзе ни кадәр кимсә, аның белән шөгыльләнүчеләр дә шул кадәр кими бит. Бүген һич тә озын-узак бәхәскә бирелмичә бу фактларны теркәү өстенә, аларга җыелма бәяләрне бирергә, бу чорга тирәнрәк карарга кирәктер. Әмма бу караш өстә әле уяныр-уянмас маташканда, халкыбызның күңелендә әле дә пыскып торган утлы күмергә сары май тамызып торучылар, аңа сүнәргә ирек бирмәүче уку йортларыбыз бар. Иң авыр мәсьәлә минемчә инде балаларны аңларга өйрәтү. Укырга өйрәтү ансы инде бер мәсьәлә дисәк, аларга аңлатырга ул икенче мәсьәлә. Аларның башларында кагыйдәләр калсын, анда ничек бу сүз әйтелә, ничек аның мәгънәсе, шунысы инде минем өчен түгел. Әлбәттә, игътибары тотып торырга кирәк. Ни өчен? Чөнки балаларга кызык булып, алар бүтән үзенең көчләрен биреп укышыннар. Бүген татар теле кызыклы фәнме, юкмы? Татар теле инде бик минем фикер буенча кызыклы фән. Бик күп үзенчәлекләре бар. Минем үземнең менә туганнарым бар. Алар сөйләшәләр, бәлки укый белмиләр. Мәктәптә дә укымыйлар улай татар телен, чөнки татар теленең дәресләрен кистеләр безнең бит хәзерге заманда. Минемчә, үз туган телеңне белергә кирәк. Туган телеңне оныта башласаң, син тарихны да, үзеңнең туганларыңны да элекке онытасың дисәң була. Башкортстанда яшәүче татар галимнәре бу дөньяны киңәш табыш белән өйрәнер чаклар җиткәнен бик яхшы белә.
Чөнки заманасы шул. Һәр нәрсә үзгәрештә, һәр нәрсә агышта. Битараф калмаенча һәр нәрсәдән хәбәрдар булып торырга кирәк. Хәрәкәт итмәсәң, тораташ булып калуың ихтимал. Нәрсә әйтегезме, дәреслектәр төзисез. Ни өчен? Бу менә укытучылар катнаша дәреслек төзүдә дисең дәйме? Нәрсә җитеп бетми? Бәлки менә укытучыларның катнашы кирәктер менә дәреслектәр төзүдә. Әйтегез бит. Менә яңа дәреслекләр барлыкка килү белән, Казан яңа дәреслекләр чыгару белән без инде укытучыларны җыеп, семинарлар үткәреп, шушы авторлар белән Нияшада, телемосташа, видеоконференцияларда оештырып, аларның үзләрен дә чакырып, семинарлар үткәреп, эш үткәрдек. Һәм менә шул вакытта, мәсәлән, татар әдәбияты буенча сорау бирдек бер авторга. Менә сез яңа дәреслекләр эшләдегез әдәбият буенча. Сез Россиянең башка төбәкләрендә яшәгән татарча язган язучыларның, шагыйрьләрнең әсәрләрен алдыгызмы? Сезнең бит дәреслекләр буенча бөтен Россия җирлегендә яшәгән татар балалар укыячак. Алар үз җирлегеннән чыккан язучы белән танышырга тиешләр бит инде. Дигән сорау биргәч инде юк диделәр. Без моны искә алмаганбыз, менә без моны искә алырга тиеш булганбыз икән, һәм киләчәктә искә алырбыз дигән сүз әйттеләр инде. Шуның өчен инде менә әлеге безнең дәреслекләребез ул уку әсбабы булып тора, ул ярдәмче буларак. Әлбәттә без Казан тәкъдим иткән һәм федераль исемлеккә кергән дәреслекләр һәм программалар буенча укыталар. Һәм инде шуларга укытучыларга бу өстәмә ярдәмлек буларак тәкъдим ителә. Һәм һәрбер төбәктә дә шулай бармы икән әле ул? Юк. Әйтик, безгә мәсәлән Оренбург якынрак Казанга караганда, бит. Мисал өчен, теге Конгресс линиясе буенча анда Казанга алып китәләр, ләкин чакыралар, андай ниләр бар. Мин аны берникадәр уңай юнәлеш буларак Конгресс вакытында да әйткән идем. Ул таяк ике башлы дип, ул Казан йота торган әйбер. Казанга киткән баланың теге 80-90% кайтмаячак. Шуның өчен әйтик инде безнең Стәрлетамакта булып, Стәрлетамак Оренбургтан килеп укысалар бездә. Алар целевой белән килсәләр, бюджет урынга без 5 куллап алабыз. Үзләренең балаларын бездә укытырлар да, үзләренең мәктәпләренә кайтарлар иде целевой белән. Без хезмәт договор төзеп аларны укытырга мөмкин без. Берни проблемабыз. Конгресста никадәр булышырга тиеш булыш. Бу уңайдан, Конгресс юнәлешендә дә, бөтен дөнья татар конгрессы юнәлешендә дә алар теге менә бу хатлар җибәрәләр, алар төбәкләргә, менә Казан вузларына килегез, теге үзенә күрә квоталар белән дигән. Бездә шушы, безнең вузга да шушы юнәлештә чакырулар җибәрсәләр, бездә бик рәхим итеп кабул итер идек. Бездә тиешле дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә сыйфатлы белем бирер идек, һәм аларның теге үзләренең төбәкләренә кайтып татар телен һәм әдәбиятын укыту мөмкинлекләре күбәйер иде дип уйлыйм. Бүген татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә ни бары 2 республикада гына милли мәгариф системасы өчен белгечләр әзерләнә. Бу, әлбәттә, татарларның милли тарихи мәркәзе булып саналган Татарстанда һәм 1 миллионга якын татар яшәгән Башкортстан Республикасының Стәрлетамак һәм Уфа шәһәрләрендә. Эшләүчене яисә предикатив билгегә ия булучыны Башкортстанның мәркәзе Уфада урнашкан өлкән, зур абруй дәрәҗә казанган технологияләр һәм фән университетында да 70 еллык тарихы булган татар кафедрасы да үз эш нәтиҗәләре белән горурлана ала. Әйе, аларның да үз хәлләре хәл, әмма каршылыкларга бирешмичә, авырлыкларны авызлыклаганда юлның турысы, максатларының зурысы күренә. Безнең заман белән бүгенге заман укучыларын чагыштырып булмый, һәр заманның төрле укучылары була. Ләкин миңа калса, аларга укуы бүгенге заманны кызыграк. Ни өчен дигәндә, алар информацион поледа кырда ныграк эш итәләр, һәм алар кирәкле материалны тиз табалар.
Без таба алмаган китаплар, статьялар, конференциялар, һәм башкалар, алар өчен барысы да бар интернетта. Мөмкинчелекләр зур. Мин аларга берникадәр дәрәҗәдә көнләшеп карап торам. Университетның укыр өчен, яшәр өчен нинди шартлары бар? Университетта безгә укырга керүчеләр өчен тулай тораклар тәкъдим ителә. Аларның бәяләре күләмле түгел, зур түгел. Шулай ук бездә укырга кергән студентларыбыз өчен уку заллары, спорт заллары, шулай ук ниндидер иҗади эшләр белән шөгыльләнер өчен төрле түгәрәкләр, үзләренең кызыксынуларын тәэмин итәрлек түгәрәкләр эшләп килә. Киләсе елга кафедра зур өметләр баглый. Бюджет хисабына укыячак студентларга урыннар санын күбәйтә алганнар. Гомумән әйткәндә, татар телчеләрен әзерләүче Башкортстан уку йортлары уку шартлары белән дә, фәнни эшчәнлекләре белән дә, кызыклы бай студент тормышы белән дә төбәкнең башка уку йортларыннан күреләтә аерылып тора. Чөнки биредә ниндидер җанлы мөхит, укучыларга, балаларга карата җылы мөнәсәбәт сизелә. Марат әфәнде, мин карап торам, бу бит инде булачак укытучылар, әмма һәр укытучы ул инде ниндидер дә артист та булырга тиеш, әйме? Сез минем сүзне катлыйсыз. Безнең төбәк театр яратучы. Кайсы гына шәһәрне алма, кайсы районны алма, нинди оешмаларны алма, әлбәттә анда театр түгәрәге, театр студиясы бар. Без белем биргәндә ниндидер тар юнәлеш белән алып бармыйбыз. Мәсәлән, темаларны киңәйтәбез. Яисә дәрестән тыш төрле түгәрәкләргә, төрле студияларга, төрле программаларга аларны тартабыз. Бүген төерле ташлы дәврләрне узып барган, җитәрлек микъдарда белем тәҗрибә туплаган, рухлары чыныккан, акыллы йөрәге кушылганнарның еллар тузанында югалып калмыйнча, үз бизмәнен, үз чамасын, үз җилкәләрендә алып барган бу фидакар кешеләрнең хезмәтен бәяләп була микән? Һичшиксез юктыр. Чөнки аларның диңгез төбеннән бөртекләп җыйган мәрҗәннәре халкыбызның кадерле хазинәсе булачак. В том числе и учитель родного языка, который сегодня в школах имеет так мало часов, но, возможно, когда-нибудь все изменится, не так ли? Безусловно, безусловно. На сегодняшний день родные языки, наверное, не находят, по всей видимости, того значимого применения, которое хотелось бы. Потому что ведь развитие культуры и развитие самого народа во многом обеспечено знанием своего языка, культуры, истории, что и можно получить как определенные компетенции и знания в рамках получения образования вот на таких направлениях. И я думаю, что это все в ближайшее время тоже будет каким-то образом изменено. Мин беренче чиратта гаиләдә сакларга кирәк туган телне дип әйтә торган сүзләр бар. Ләкин бу дөрес сүз. Бу әлбәттә дөрес сүз. Туган телдә нигез салынырга тиеш. Әмма бу җаваплылыкны төшереп күчерү түгелме дигән сорау туды миндә. Чөнки система тулысынча булырга тиеш. Гаиләдән башлап, гаиләдә ул көндәлек әти әни белән мин ашыйсым килә дигән, мин урамга чыгып йөрисем килә дигән элементар аралашудан башлана. Мәктәптә ул белем ала. Әдәби телдә белем ала. Әдәби телне нигез тирәнәйтә. Әмма моңа да карамастан балалар килә, әйме? Килә. Нәрсәгә өметләнеп киләләр саңалар? Бәлки үзгәрешләр булыр дип, шуңа өметләнеп киләләрме? Үзгәрешләр булыр дип әйтәм, мин аларга әйтәм инде. Укытучы һөнәре үз абруен әле кайтарачак, әле безнең җәмгыять аңлаячак. Әгәр дә сез яхшы белемле, һөнәри осталыклы укытучы булсагыз, сезгә тезләнеп киләчәкләр, минем баламны укытыгыз әле дип. Акча түләячәкләр. Минем баламны укытыгыз әле, белем бирегез минем балама, тәрбия бирегез минем балама дип әйтәчәкләр. Монда мин үземнең әтинең сүзен дә искә алып үтәсем килә. Кайда барырга, укытучылыкка барырга, мин үзем инглиз теле белән бик кызыксына идем. Кайда барырга дигәч инде әти әлбәттә укытучылык һөнәренә, нинди генә җәмгыять булса да укытучы һөнәре бер кайчан да бетми торган һөнәр диде. Моны минем әтинең сүзләре.
Рәхәт, һәй рәхәт тысың, һәм ямансу, нигәдер бик ямансу да шул. Шагыйрь әйтмешли, йөгереп уйныйсы, ятып елыйсы килә бу тын, буш, моңсу башкорт даласында. Әмирхан Еники ак әби кичергән трагедияның туган җирдән, өлкән буын өчен изге төшенчәләрдән ераклашу сәбәпләрен, халыкның ирләп узган гасырның урталарында авылларны калдырып китүдән күрә. Әмма соңгы елларда халык миграциясе шундый микъдарда күзәтелмәсә дә, телне саклап алу мәсьәләсе үз кискенлеген, үз авырлыгын, катылыгын нигәдер югалтмый. Бу авыр бер бушлыкны йорт салып кына, каралты кураларны тергезеп кенә кайтарып булыр микән? Юк шул. Бу мәсьәлә бик ачык. Бу елдан-ел буталып барган тиенне шишәр өчен, бәлки бүген башка чараларны күрергә зарурдыр.